22 сентябрда Зейде 4-нче чакырылыш шәһәр һәм район советларының беренче утырышлары узды. Утырыш көн тәртибендә Зей шәһәре һәм Зей муниципаль районы башлыгы, аның урынбасарларын сайлау мәсьәләләре каралды. Сайлаулар яшерен тавыш бирү юлы белән узды. Шәһәр һәм район депутатлары бер тавыштан Разиф Кәримов кандидатурасына тавыш бирде. Разиф Кәримов шәһәр һәм район башлыгы вазифасына икенче мәртәбә сайланды. Миңа ышаныч күрсәткән зәйлеләргә ихлас күңелдән зур рәхмәтемне белдерәм. Төп бурычым районда яшәүчеләрнең тормыш көнкүрешен яхшырту өчен мөмкин булганнарын барысын да эшләү. Әлеге мәсьәлә алга таба көн кадагында торачак. Минем өчен кешеләрнең җитеш тормышта яшәүе бик мөһим. Чөнки тормышы бөтен кеше яңадан яңа биекләргә яулау турында янып, ялкынланып яши. Башкарган хезмәтенә иҗади якын килеп, күңел биреп эшли. Горурланып әйтә алам, зәйлеләр һәр тармакта үз эшләренең осталары, чын хезмәт ияләре. Нәкъ менә шундый кешеләр белән зур максатларга ирешергә була. Зейнең мактаулы гражданины Шелтер компаниясы акционерлык җәмгыяте генераль директоры Иршад Фәрдиев билгеләп үтүенчә, соңгы елларда Зей районында икътисад төзекләндерү буенча шактый уңай үзгәрешләр булды. Читтән бәхет эзләсе юк. Без бәхет эзләгән булса, без чыгып киткәнбез. Без шушы җирлектә үскәнбез, шушы җирлектә яшибез, шушы җирлектә үзебезнең эшне алып барабыз. Шуның өчен инде минем бер шигендә юк. Мин тагын кабат әйтәсем килә. Зейдә хакимият башлыклары һәрберсе бик матур һәм җылы мөнәсәбәттәшләр. Разиф Гәрәевич турында әйтәсем килә. Значит, сез аны беләсез, мин инде моннан депутат булганда да Разиф Гәрәевич минем ярдәмче буларак помощник депутату вручать әйткәндә инде. Хәзер алай сөйләп булмый инде. Хәзер инде дәрәҗәле кеше эшне алып бара. Битараф түгел бер-бергә абсолютно. Көне-төне нинди генә сорау белән чыксаң да, читкә куйган кеше түгел үз. Авыл хуҗалыгындагы җитештерелгән продукция әгәр дә бер-бер арта икән, безнең бүтән чарабыз юк. Шушында оештырырга тагын да кабат шушы эшкәртү предприятиеләре. Татарстан хөкүмәтеннән куратор Иван Гущин соңгы елларда районда социаль өлкәне үстерүдә зур адымнар ясалуын, башында абруйлы лидер торган нәтиҗәле команда эшләвен билгеләп үтте. Район авыл хуҗалыгы тармагының төп күрсәткечләре буенча соңгы 5 елда лидерлык позициясе тота. Бөртеклеләр һәм Шигедер уңышы буенча Зей шулай ук лидер. 2020 елда бөртеклеләр уңышы гектарыннан 48,6 центнер тәшкил итә, ди Иван Гущин. Беренче утырышта шулай ук шәһәр һәм район башлыклары урынбасарлары сайланды. Шәһәр һәм район башлыгы урынбасарлары вазифаларын Елена Недашевина белән Валерий Акатьев дәвам итәчәк. Утырышта Разиф Кәримов 3-нче чакырылыш шәһәр һәм район советлары депутатлары Венера Исрафилова, Анна Быля, Венера Михайловага рәхмәт хатлары һәм Татарстан АСР төзелүгә 100 ел истәлекле билгеләрен тапшырды. Фәнзия Николаева Республика Дәүләт Советы рәисе рәхмәт хаты һәм Татарстанның 100 еллыгы истәлек билгесе белән бүләкләнде. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Александр Тимофеев, Татарстан хәбәрләре.